Районыбыз хуҗалыкларында икенче икмәкне алу дәвам итә. Игенчеләрнең максаты үстергән уңышны югалтуларсыз сыйфатлы итеп җыйнап алу. Узган сишәмбедә безнең иҗат төркеме җаваплыгы шикләнгән саба җәмгыятенең сатыш бүлекчәсендә булып бәрәңге уңышы белән кызыксынып кайтты. Тулырак Диләрә Җаббарова хәбәрендә. Мамалайның амбар артындагы бәрәңге басуы 35 гектарны билей. Иртә таңнан караңгы төнгә кадәр биредә техника гөрелтесе тынмый. Эшне 2 сменада оештырганнар. Беренче смена иртәнге 5-тән көндезге 12-гә кадәр, икенче смена 12-дән кичке 7-ләргә кадәр караңгы төшкәнче хезмәт куя. Көннәр коры торганлыктан Гремми комбайны артыннан кара тузан болыты күтәрелә. Эшчеләрне даими респираторлар белән тәэмин итеп торабыз ди хуҗалыкның агрономы Ризат Габдрахманов. Без инде моны 2 кат рәт арасы эшкәрттек, утыртканнан соң шүпкә, кортка каршы агу сиптек һәм шулай ук безнең бит инде монда барабанный су сиптерү агрегатлары урнаштырылган. Без инде монда җәй дәвамында рәт арасына, дип әйтик, буразның арасына су сиптереп тордык. Су инде безнең монда 15-20 см тирәнлеккә үтеп керде. Уңышка әлбәттә файдасы бар инде. Бер центнердан без монда азофоска ашамасы керткән идек, центнер ярымнан калий-хлор. Һәм инде безнең монда алдагы елда бу пар җире булып та торган иде, пар җире тирис керткән идек. Ул эшләрендә бәрәңгенең уңышы бермә-бер сизелә инде. Уртача мәйданга 150 центнердан чагыштырмача дип әйтик, бәрәңге алабыз. Икенче икмәкне басудан КАМАЗ һәм ГАЗ-53 машиналары Бигәнәйгә ташый. Биредә ачык һавада бәрәңге аралау машинасын киләгәннәр. Иресен Бигәнәй подвалына, ырлыкка дигәнен сатыш подвалына урнаштырып баралар. Монда да эш 2 сменалы. Беренче сменада хатын-кызлар, икенче сменада аларны башка эшләрдән бушаган ир-атлар алыштыра. Хамит Габдрахмановның хезмәт стажы 45 ел. Быел намуслы хезмәтен зурлап, атказанган механизатор исеме биргәннәр. Аллага шөкер, хезмәт ниләре оештырулар бик көчле. Менә бүгенге көндә biz сортировкада, бәрәңге сортировкасында эшлибез. Менә сменалап, иртәнге 6-да чыгабыз. Кичке 6-га кадәр эшлибез инде. Без үзебез механизаторлар 2 смена эшлибез. Менә вакытында килеп 2 мәртәбә ашаталар. Басудан бәрәңге кайтып тора иде, уңышлар әйбәт, сөенәбез. Эшләсәң, Аллага шөкер, түләүләр вакытында бирәләр, бик әйбәт түләүләр. Аллага шөкер, сөенеп эшлибез. Сөенеп эшкә барабыз. Семьябыз янына кайтабыз, кичәдә сөенеп Аллага шөкер, исән-сау эшләгәч. Менә мин бүгенге көндә монда балчык түгеп торам, эре бәрәңгене саклау урынына кертәм инде, складка кертеп барам, подвалга. Хуҗалыкта терлек азыгы әзерләү эше дә дәвам итә. 90 гектарлы пишән басуына читтән кайтартылган семена шәшкән булганнар. Синаш чокырлары инде тулган. Хәзер сатышка илтеп, курган итеп өяләр. 5 машина бер-бер атлы яшел массаны ташып кына тора. 3нче укостан шундый калын пакослар булуы сөенечле. Бәрәңге белән чиратлаштырып без монда су сиптереп, тәрбияләп үстердек инде бу басуны. Безнең бит инде төп максатыбыз да шул. Малларыбызга югары протеинлы, аз чыгымнар белән өстәмә азык добавкалары кулланмыйча, яхшы итеп яшел масса, синаш, пишән әзерләү. Көн дәвамында өлгереп баралар. Бу басуга без иртәнге 7-дә тотынган идек. Иртәгә Алла бер саватлымча эшләгәндә шул объектлар тирәсенә тәмамларбыз дип уйлыйбыз инде. Табыннарыбызны байыту өчен көч куйган барлык уңганнарыбызга уңышлы эшләр, яхшы кәеф телибез.